Җәмәгать менә урыс әйтә словосочетание ди. Старая гвардия дип атыйлар. Ул ышанычлы дип әйтәләр. Шуңа күрә мин сезгә журналист буларак әйтәсе килә. Ул шул дөрес тә иске гвардия, ул кыюрак. Күп нәрсәдән курыкмый. Ул менә мәсәлән яшь журналистлар алар курка карап, тик мактап өйрәнгәннәр, шулай язалармы, күрсәтәләр. Хәзер журналистика дип атаган булалар. Мин карыйм газетларны, анда филитон дигән нәрсә юк. Элек без язадырык, бигрәк тә шул теге перестройка үзгәртеп кору башлангач, мөмкинлекләр ачылды. Әгәр дә мин кыю нәрсә хәбәрче дип инде журналист кыю булмасам, анда мине сайламаслар, депутат итеп, тагы мактанган дип әйтмәсеннәр, тик кабатлап әйтәм, алтын каләм бирмәсләр, әгәр дә кыю язмасаң, анда көлке генә булмый бит анда. Ул вакытта 90 еллар башларда һәммәсе кыю, тиражлар үсәдер, тәнкыйтьлиләр. Шуңа күрә мин дә шул дулкынга кирип, гел шул кулланадыр, аны язадыр. Әле баш мөхәррир бу вакытта сөйләде, Марҗа безнең бер татар, икенче татардан көнләшә, миннән 10 яшькә өлкәнрәк, 10 тапкыр килеп китте. Безнең баш мөхәррирнең яшьтәше инде килеп китте, шунасын ничә тапкыр. Шунда бер вакытта менә анарга ирек бирәсең, шулай нәрсә дип яратмаган. Ул миңа баш мөхәррир соңадан әйтте. Мин әйттем, син менә тәнкыйтьли аласыңмы? Юк ди, мин куркам ди. Ул куркмый менә шулай дип. Мин инде бер яктан килгәч, ул монда бит әллә алар Татарстанда туып үскән кеше тамырлары, нәрсәләре дип. Ул бит мин Оренбург өлкәсенә килгәч, әгәр дә монда тормыш миңа түзеп булмаса, катлаулы булса, кырыс булса, бырлам да туган якка китәм дә калам. Ул мине бишегем. Анда инде торам мәсәлән. Шуңа күрә минем кайта торган җир бар. Аларга моннан туып үскән кешеләр бәлки кая башын тыгарга да белмиләрдер. Урыс әйтә, запасной аэродром аларда юктыр. Шул мин тәнкыйтьлеп гел язадыр. Шуңа күрә вакытында теге газетта гел кая булса да язып чыгарасың. Анын резонанс була, халыкка ошыйсың. Халык әфәрин ди, мәсәлән, хатлар җибәрә, тәнкыйтьләгән өчен рәхмәт, шулай дип гел инде мәгълүмат биреп торалар, сиңа гел хис биреп торалар. Менә шулай булган иде. Хәзер менә мин теге бер достым, әле мин теге видеода төшергән идем, ул килә иде. Шул монда футболчылар, шунда баласын алып килеп, шуннан чыгып килә. Шунас кире бардык та, какао ичтек та автоматтан. Анда карасам, шул газет ята, безнең шәһәр газеты өстәлдә. Мин сөйли башладым татарча. Шунасы икенчесе, ике ханым анда, берсе кызыксынып тыңлады, икенчесе вайымсыз, ул Марҗа булып чыкты, төшенми, анара кабатлап урысча тәрҗемә итеп бирдем. Мин әйтәм, аларның хакы юк. Аларга әйттем, урысча позиционирует себя дидем. Теге газет дип имеш, газет түгел, чөнки мин аларны мен әйтәм, ул газет исемен миндә значогы да бар, билгесе, без газет элек шундый исем алып барадыр. Удостоверение да бар минем. Мәсәлән, шунас мин аларның матбугат көнне, Татарстан матбугат көнне ничә тапкыр бардым, әйтәм, анда адресны язганнар. Шунда барсам, юк анда. Язганнар нәрсә, офис 30-нчы дигән, анда бер кеше юк, бикле, юк, бикле дә бүтән кешеләр утыралар, юк ди, монда ул юк ди. Алар гел шулай язып торалар. Мин әйтәм, алар инде тәнкыйтьләмәгәч, шундый мәкаләләр язмагач, аларның хакы юк инде газет дип үзен санарга, реклам кагазе дип атасыннар. Урысча әйтмешли, рекламный листок. Шулай була. Чөнки гел реклама бирәләр дә, кайсы вакытта теге җитәкчеләр нәрсә эшләгән дип әйтерсең, 100% халык өчен яхшылык эшләгәннәр. Минемчә, ул җитәкчеләрдән куркмаска кирәк. Ул җитәкче аңлый, әгәр дә син аны ул бөтен нәрсәне күрелми, шәһәр җитәкчесе мәсәлән, нәрсә кайда, нәрсә нинди эшләр, ул бит һәммәсен белә алмый. Газет аны игътибар итәргә тиеш, аны җитәкченең, шул шәһәр җитәкчесен мәсәлән, менә монда шундый җитмәгән җирләрендә шундый
яман эшләр, шулай менә монда уңышка ирешмәгәннәр, халыкның мәнфәгатен якламыйлар дип, шулай төрле язсалар, ул җитәкче аны карап, шул теге нәрсә дип атыйлар, урысча планерка дип атыйлар. Дүшәмбе сайын очрашалар, шунда ул аны гәзитне укып, мәгълүмат алып, бәлки тәнкыйтьләр иде. Бу усынган адәмнәрне менә вакытында әле сөйләгән иде. Минем татар гәзит, минем вакытында мин шул университетта укыган чакта Башкортстанда яшьләрнең өлкә гәзитендә практикада булдым да, шунасын мин әйтәм, татар гәзитә эшлис килә дип, Татарстанга килдем дә, шул район гәзитенә килеп мөрәҗәгать иткәнем. Алар әйтә, әйдә, рәхим итегез дип. Инде Казакстанда өлкә гәзитендә хезмәт хакын түләп тордылар. Туган ягымда Оренбур өлкәсендә Төстүбә, ягъни Солилец, Тузлы күлгә барасыз бит. Шунда да мин университетка укырга кергәч, шул ук мине ставкага алды мөхәррире. Монда бирмәделәр инде. Шунда авылларга барып мәкаләләр язып йөрдем шунда. Шунда язып йөрдем. Шул гәзитне әйтәсе килә, ул вакытта төрле тәнкыйть та булды, төрле нәрсә булды инде. Уңыш вакытында, шунасын ничә елдан соң инде узгач, мин монда килеп урнаштым эшкә, урыс гәзитендә эшлим, алар белән катнашып йөрим, сөйләшеп йөрим. Алар әйтә, без ди вакытында ди тәнкыйтьләгән идек бер авылда ди, колхоздамы бер хәлне ди, ул ди, алар ди шул теге планерка дип атыйлар инде урысча, совещаниеме, киңәш итәләр, алалармы, нәрсәме инде, шунда җитәкчеләрне җыялар да. Шунда ди ул ничектер район җитәкчесенә икенче төрле китереп әйткәннәр, менә ул гәзит дөрес язмаган, шулай, ул безне тәнкыйтьләгән башлаган, сез ди дөрес язмаган, шулай дип без аңа әйттек, юк, без шундый җитмәгән җирләрне күрдек, шундый яман якларын күрдек, шуңа күрә без аны тәнкыйтьләп дип сүзебездә тордык ди. Ул ди район җитәкчесе иренмичә ди барып кайткан, шунда караган ди, күргән ди, үзе күреп, безнең белән ризалашып ди, шунасын безне мактады ди, менә ди, афәрин, сез журналистлар дөресен язгансыз икән дип мактап куйды ди. Менә күрдегезме ничек? Ул бит ярдәм итә. Ул җитәкче шәһәрме, зур районмы, ул һәр авылдагы булган хәлне белми. Авылдагы кешеләр, ул теге сезгә Америка түгел, ул килеп урамда каядыр, мин кайсы илләрдә булдым, мактанга булмасын, кайсы илләрдә элек СССРның дәүләт хәзер инде шунда башкалаларында, аларда министрлар урамга чыга, анда кешеләр янына килә, журналистлар килә, урамда сорау бирәләр, әйтәләр бер нәрсә, шуңа күрә бездә алай юк, ул җитәкчегә кирип булмый. Хатта ул депутат булса да, шунарда эшли, мәсәлән, ул курка, барып анарга зарланса, нитсә, ул шунасын бит җитәкчесе, ул депутат буларак анар якларга тиеш, әмма ул бит депутат теге бүлмәсеннән чыккач, ул теге кабул иткән бүлмәсеннән җитәкче бүлмәсенә керә. Шулай инде, урысча әйтә, образны мин әйтәм шулай. Ул инде икенче төрле сөйләшә. Теге бездә армиядә бер хезмәт иткән дә, әйтәдер, комсомол җыешы булганда, безне әйтәләр, так, собрание бетте, взвод стройся, кончилась демократия, нәрсә шуның кебек. Ул җитәкче чакыра да, шул эшләгән кешене син нәрсә зарланасың дип, анага кирәген бирә кайсы вакытта. Шуны әйтәсе килә. Ул гәзиттә язып чыкса, урыс телендә әйтәләр, общественное мнение ди, мәсәлән. Шундый төрле фикерләр белән халык уртаклаша, журналист үз өстенә ала да, җаваплыкны кеше әйтә, кеше курка яшерен әйтә, ул аны барып тикшерә дә, гәзиттә язып чыгара, менә шундый җитмәгән җирләре, яклары бар ди. Җитәкче карый да, аларны урыша, планеркада, шуңа соң эш бара. Төп максат инде халыкның нәрсә инде, халык өчен дип тырыша бит. Әйе бит, ул җитәкче. Шуңа күрә ул тыңлап торырга тиеш гәзиттә халыкның тавышын. Халыкның тавышы кая бар? Телевизордан бар, адәм көлкесе. Мәсәлән, подъездда ут янмый, кеше нишләргә белмичә, ул теге телевидениега шалтырата, анда фәлән, ни алар тыңлап торалар, акча аламы юкмы, менә СМС-ка
түрендә смс шикелле җибәрсәң, анда нихәтле фәлән акча күчерергә кирәк. Шунда имеш телевизордан сөйлиләр. Менә фәлән йортта, фәлән подъездда ут янмый дип. Менә күрдегезме? Ул бер ягынан дөрес, чөнки ул менә хөкүмәтнең телевидениесе булса, анда аңларга була. Ул хөкүмәтнең акчасына яши. А булар инде коммерция дигән. Алар халыкның акчасына яши, реклама китергәнгә күрә. Шуңа күрә аларны аңларга була. Аны карап торам, кайта алар шул шәһәр җитәкчесенә буйсынмаса да, алар рәсми рәвештә, алар коммерческий булса да, алар кайсы вакытта кыю кешенең мәнфәгатен яклап, кеше чакырса, зарланып, менә алар шул килеп чыгалар. Вакытында менә эшке эшләр идарәсе каршысында мин көз көне шул вакытта миңа әбиләр зарлана, анда килеп асфальт сала башлаганнар иде. Әбиләр миңа зарлана, менә ди ничә елга бер тотындылар ди асфальт кеше йөргән җиргә салырга ди. Анда да ди пычракка салып яталар ди. Мин барсам, алар тырышканнар да суны суырга булмагач ташлаганнар да шунага асфальт салырга уйлаганнар. Мин аны килеп әйтсәм, мин фәлән шул журнал чаян нәрсә, ул миңа әшәке нәрсә, мин аны инде учын ала дип әйтерләр дип, шунага йөртеп сүз йөртеп йөрмәдем инде. Ул миңа президент аппаратыннан булсаң да тыштым, имеш, миңа нәрсә куркмыйм, нәрсә дип әллә кем бул. Мен әйтәм, шунда ана фотога төшереп чыгарга кирәк, бөтен шәһәргә күрсен, менә шундай кыюлар алар. Бигрәк җитәкче алдына куркып тора, а монда журналист килгәч кыю инде шулай. Шуннан соң мин аны аптырап тормадым. Тоттым да шул янында гына, шул урам түгел инде, шул урамның кеше йөри торган җире, шунда шул асфальтналар сарга тотынганы, мин шул телефонымдан шалтыратып, шунда гына бинада урнашкан телевидение, шул коммерческий, аларга әйтәм, коллегалар, мен әйтәм, мин сезнең коллега, шундый журналист, беләсездер, менә мин шундый авыллы мизгел, анда мине тыңламыйлар, пычракка асфальт салырга уйладылар. Рахмәт аларга. Элек тә шулай шул ук киләләр, бу юлы бер ничә минуттан соң килеп чыкты, 5 минуттан соң камерасын күтәреп килде. Тегеләр пусты, нигә теге кыю кыланып нитмәде, шул камерага әйтсен, плевать я на вас хотел, хоть по мне хоть кабинет, хоть аппарат президента дип әйтсен телевидениега. Юк, Путин кысты да, пысты да бу. Карап торам, алар инде яңадан теге техниканы китереп, шлангны төшереп, маташалар. Ахырында бит шул инде әйтерсем, башта ул 10% суны суырганнар да, шуңа балчыкка, пычракка асфальт саласы килгәннәр, гудронмы инде. Соңгыдан ахырында бер 80% суны суырганнар да инде. Азапланып, күп азапландылар да, соңгыдан ахырында шунда әйттеләр. Мин уйлап торам, менә бит ул ничә елга бер шунда асфальт салалар. Шунда инде яри шул әбиләр дә ваимсыз булмадылар. Мин инде ул мине теге җаныма тигәч барып мэрияга теге шалтырасам, ул җитәкче юган нәрсә дип атыйлар инде шунда, хатта юл төзүме нәрсәме җитәкчесе бүлемнең мөдире юк. Инде бүтән кешесе булган, урынбасары анарга ачуланып әйткән, ул күтнәдәлмәгәндер, бәлки алар инде шайка-лейка дип әйтәләр кайсы вакытта, бәлки шул микән, юкмы, белмим, шуңа күрә инде раслап әйтә алмыйм иде. Шуннан соң ничә вакыт узгач, 2 аймы анда теге Татарстанның 100 елына багышлаган тантана булды. Теге никахлашу торган нәрсә йортта түгел инде, сарай, никахлашу сарай дип атыйлар. Шунда чакырдылар мине. Анда бер 30 журналистлар чакырдылар. Татарстан 100 еллыгына багышланган, миңа шул теге алар медаль дип атыйлар инде. Шунда бер нинди 6 журналистка ни барысы бүләкләделәр, калган җитәкчеләргә анда баш мөхәррирләргә грамота гына дик тапшырдылар, безгә менә берничә шул ветеранга шул медальләр биттеләр. Мин ул шәһәр җитәкчесе белән, ул теге мин теге шаян журналисты буларак булган күрә, ул мине белән аерым сөйләшеп торды. Мин анда миндә шул идея булган, менә мин Гагаузида булдым, аннан бүләкләр алып кайттым, пакетына матур гына. Анда шәрап алып кайттым, алар теге менә әйтәм җитәкчегә дип төрле нәрсәләр инде, открытка нәрсәләр, шуны мин уйлаганым, Гагауз җырын ятлап алдым, шуны җырлап бирәм дә, шунарга менә Гагаузидан сезгә бүләк дип тигәсәм, теге җитәкче шул администрациядагы хатыннар, юк, кирәкми андый нәрсә дип, алар гел
перестраховщик шулай. Вакытында әле сугыш башлануга ничә ел узды, юбилей булды. Шунда мин безнең газетны тапкан идем. 41 елны чыккан без шәһәрдә газет, шуны табып, копия ясап, аны мин хатта теге мәңге утына апарып, шунда митингта өләшә башлаган идем. Тотындылар бер партия, беләсез инде, шуның кешеләре каршылашып миңа, шунасын мин бәрбер карамастан куркалар алар. Менә бернәрсә кеше инициатива күрсәтсә, курка башлыйлар. Шуңа күрә мин аларны тараткан идем. Соңыдан интернетка кирсәм, язганнар минем шул теге газет өләшкәнне, менә шул партия имеш инициатива белән шулай шул кагылышны күрсәтәләр. Партия имеш шулай. Атаң башы мен әйтәм, каршы тордылар миңа куркып. Урыс теге Чеховта бар, человек в футляре, Беликов, как бы чего не вышло дип. Шуның кебек, как бы чего не вышло дип куркып торганнар инде. Ул теге халыкны җитәкчеләр афәрин дигәч, шул 41 елгы 23 июньдамы чыккан газет ул, шунда сугыш турында мәгълүмат та биргән, шул шәһәр газеты, район газеты инде. Шуны мин копиялар ясап, анда астында язылды инде, бу газетның мөхәррире ризалашты мин белән. Мин әйтәм, минем исемемне куйыгыз, чөнки мин катнаштым бит. Шулай алар яздылар, шул менә шул катнашучы, безнең журналист фәлән журналист катнашучы аркасында шул газет чыкты дип, мин аны шунда өләштем инде. Менә шул алар үзләренә нитте, менә без шул безнең партия кешеләр инициатива аркасында менә шулай итеп нитте. Монда да шулай алар куркып торалар. Карасам, исемемне кыска гына язып куйганнар. Мин ачуланып аларга әйтәм, тагы урысча инде исемемне языгыз дип тегәр иттем инде. Алар теге мин теге Казанда безнең баш мөхәррир, Шаян баш мөхәррире теге Кремльдә матбугат үзәгендә эшли башлагач, мин инде ул абзый мине бик хөрмәт итә, шуңа күрә кайсы вакытта миңа теге язырга кушалар бер нәрсә, бер вакыйга булса. Шуңа күрә алар билеп алдылар да инде, татулыкта яшис киләләр, миңа шалтыратып, сез бит инде безне бит яманлап язмыйсыздыр инде дип әйтәм. Юк, гай нигез бер сәбәп булмаса, тирән сәбәп итмим иде, нәрсә бушка тузан бұрқыратып йөрмим иде, шулай дип әйттем аларга. Шулай. Шуңа күрә без тату яшәгән идем. Әйтәм, яри, тату яшәрбез, яри идем шулай. Мен әйтәм, не кирәк менә монда аларны буштан-бушка гаепләп ятырга, минем аларга ушым юк. Эшләсеннәр, эшен күрсәтсеннәр, ичмасам аларны яманлап гел язып тормасаң, алар сиңа әйткәндә, сиңа әйткән сүзеңне тыңлап, теге әни мәрхүм әйтәдер, күтләренә дәлми. Менә син тәнкыйтьләп торсаң, алар сиңа хас кылып, ачуланып, киресенчә кайсы вакытта эшлиләр. Булай әйтәсең, алар тыңлыйлар, чөнки бу бер кайчан язып чыгара дип, тәнкыйтьләр дип, шуңа күрә алар синең әйткән сүзеңне тыңлап торалар. Шуңа күрә мен әйтәм, юк, мен әйтәм сезгә, гаепсез мен сезне бик тәнкыйтьләмим дә, борчылмагыз дим. Шунда җитәкче белән сөйләшеп тордык. Аерым мен ага шул теге бүләкләрне бирдем дә, шул һәр кайсы белән ул фотога төште. Соңдан инде бер мөхәррир, элек мин эшләгән газеттан шул шалтыратып ята, элек ул гел телефоннан шалтыратса, үзен исемен, атасын исемен, отчество дип шул әйтәдер. Бу юлы бу мискин булып шалтыратып, үзен тик исемен генә әйтеп, миңа да элек өйрәнгән бит исем белән өндәшергә. Шуңа күрә шулай сөйләште. Менә синең нинди киңәшләрең бармы имеш? Менә шул теге газет сату, тарату хакында. Мин уйлап торам, не кирәксез вакытында минем теге идеяларны, фикерләремне юкка чыгардыгыз, әле алар подписка дип язылу кирәк саны. Аны ничәләргә белмиләр, мин аларга ярдәм иттем, җитәкчеләр бар, танышлар, предпринимательлар, шуларга үтенеп яздырам да газетны, шунасын шул газетны яздыргач миңа урын бирәләр, шул урынга бүтән кешенең бер мәгълүматын нәрсә имиджи материал дигән интервью алып, шуннан акча түлиләр, шулай яшидерим. Соңдан без былай да обойдемся дигәннәре, җитәкченең мөрәҗәгать хаты бар дип, ул мөрәҗәгать хаты бер эшләгән дә башка эшләмәгән, тегеләр туктаган язылырга. Шунасын яңадан миңа мөрәҗәгать итеп яталар, ярдәм итмисеңме? Мен әйтәм, сез мине кактыгыз эшләгән эшемне. Инде үзегез торыгыз. Шуңа күрә ул мен белән сөйләшәләр дә, киңәш сораган булалар. Мен әйтәм, ышанмыйм, сез чын күңелдән итмисез инде. Сез икенче бер сәбәпле миңа шалтыратып ятасыз. Шул җәмәгать, шундый менә тормыш. Аш газетны мин аларга әйтәм, сез халыкны мәнфәгатен якламыйсыз.
халыкны гәзиткә язылыгыз дип өндисез. Күпме сез халыкны яклап яздыгыз бер нәрсә? Ул бит әйтәм бит, җитәкчене инде анда тәнкыйтьләмисең, анда анарга буйсынган кешеләрне тәнкыйтьлисең. Шулай ул менә. Алар хәзер шундый вакыт килгән, кызганычка каршы тәнкыйтьләргә куркып торалар. Ул вакытта теге ничектер кеше алар үзгәреп, бузылып ята, менә аларны гел яктыртып торса, эшләрен менә вакытында миңа теге кеше зарланып гариза белән чыкканы нәрсәм, кешеләр әйткән, теге өйдә бит су, кайнар су, салкын суның счетчиклары, шулар юньләп эшләми дигәннәре, мин аны барып тикшереп, алар мине белән сөйләшәс килмәде, бер эшләгән ханым миңа әйтә, мине белән сөйләшәс, мин әйтәм, юк, җитәкчене бир, мин сезгә малай түгел урамнан, ахырында җитәкчесе мине белән очрашты, мин аларны барып әйтеп куйдым, мин әйтәм, менә кара, мин сезгә әйтәм, алай эшләмәгез, түбән сыйфатлы, алар сынада тора. Ул башта каршылаштырган, мин әйтәм, сез бәяне 600 сумнан 1200 сумга күтәргәнсез, 1200 сумга счетчикларны, тагы нәрсә мин әйтәм, сыйфаты үсмәгән. Мин әйтәм, һәр бастырып чыгам да, мин Шаян журналында прокуратурага җибәрсәм, сезне үзегезне кирәгезне бирәләр дигәнем, шул ук акыл керә башлады аларга. Икенче, без сезгә бер атнадан җавап бирәбез ди. Бер атнадан шалтыратып яталар. Сезнең дим әйткән мәгълүмат өчен бик зур рәхмәт. Без инде тырышырбыз үзгәрергә дим. Әйтәм, яри, мин риза, нәрсә инде миңа нәрсә. Ул кеше уйлый, тотта яз. Тотып язгач куркмый ул. Пока теге пока инде теге әйтим дигән урыс әйтимне килешми инде ул. Пока громко не грянь дип. Шул кебек ул алдан кеше алар куркып тора, язып чыгар дип. Шуңа күрә аларда бер максат, стимул максат түгел бар. Мәсәлән, үзгәрергә инде, эшне үзгәртергә. Әгәр дә син тәнкыйтьләсәң, алар инде үзләрен акларга тотыналар. Без гаепле түгел, журналист менә гаеп яккан безгә шулай дип хак сүзләре хак түгел дип шулай дип тотыналар, үзләрен акларга, якларга. Булай, мин сезне язам дисәң, алар ничектер тыңлый башлыйлар. Эшне эшли башлыйлар. Мин әйтәм, бер кеше дә хата бит, сез яшәми. Шуңа күрә сез игътибар итегез дә, мин әйтәм, үзгәртергә тиеш эшегезне дисәм, шулай кайта файдасы бар. Менә шул шәһәр гәзитендә дә шулай булырга тиеш, минемчә. Мин аны гел күрмим дә, кая икән, нәрсә алар шул теге мәгълүмат, теге реклама бирәләр дә, шул белән яшиләр. Әле безнең әйтәм бит, ящикта, безнең өйдә подъездда алар гәзитне халык аладыр, кирсәм, яртысына күбрәк шул ук картонный коробкага ташлаганнар, кеше шул ук китерәләр, шул коробка ташлыйлар. Базарда да элек пачка яталар, хәзер базарда да берәү дә алмый, сатучылар кызык түгел ди, гел реклама ди. Чөнки алар халыкның мәнфәгатен якламый. Шуңа күрә халык кызыксынмый. Алар реклама, ул телевизордан туйган, халык рекламадан бит нәрсәне туйган. Алар инде шул рекламный листок дип атасыннар, йөрсеннәр. Менә шул җәмәгать, шуны турына сөйлим дигәнем, бәлки ул вакытында кыю булдык, Аллага шөкер, тәнкыйтьләп тордык. Безгә бер кайчанда хөкүмәт рәнҗеп тормады, җитәкчеләре кайсы вакытта риза булмаса да, барыбер алар мәгълүмат өчен рәхмәт дип әйтеп торалар. Минемчә, фикерем буенча да ул бит ничек язасың? Ул бит мәгълүмат түрендә, мәгълүмат формасында таныштырга була гәзиттә. Халыктан инде общественный дип атыйлар, халыктан булмый. Җитәкчеләр игътибар итеп, алар брас тегеләрдән таләп итсен. Анда бит вакытында булды. Кайдадыр укыдым гәзиттә, шул прокуратурада чакыртканнар да журналистларны. Сез күбрәк тәнкыйтьләгез, безгә ди мәгълүмат булсын, шулай дип нитәләр. Алар чөнки гәзиттә укыйда бер тәнкыйтьләгәнне, шул эшне кузгалта башлыйлар. Күрдегезме менә? Шуңа күрә. Бездә ул нәрсә, халык инде исе дә китми, менә журналист җанын тәнен биреп, имешен итеп тырышсын, менә халык мәнфәгатен яклап, нисен, нервысын бузып, халык уйлап утыра, ваемсыз. Ул аның эше инде, эшләргә тиеш инде. Менә бер рәхмәт ишетми ул халыктан, журналист нәрсә, элек алар ичмасам, ул вакытта теге исеме танылган булып, халык сөйлидер, менә фәлән журналист, менә шундый. Хәзер алар инде теге төрле темагалар тотыналар, тарихны сөйләгән булалар, нәрсә сөйләгән булалар, тормыштагы шундый бераз проблеманы кузгалтырга, анда минемчә нәрсә инде
Бірінші жетекші, юғары жетекшілерге бит анда пышырақ ату түгел, анда таныштыру жетекшілерні, менә шундай хәл, шуны менә проблемалар, шуларны шишергә кирәк дип, ул жетекші қарап, уйлап, біраз анарға халық шул мәкалә шыққан шақта тәнқидләп, шундамы халыкның нинди фикерләре бар, ничек бу проблеманы шишергә, кем ничек уйлый. Әле мин базар янында бүген бардым да, аларга әйтәм, сез миңа мөрәҗәгать иттегез, базар янында, урамда теге пияладан, пластиктан ясаган шундый булсын будкалар, шунда товарны сатырга. Мен әйтәм, икенче көнне анда бомжлар килеп, сип, чип, әллә нәрсәләр быкырдык пышрак итеп, әллә нәрсәләр эшләп ятырлар. Шунысы миңа җитәкчеләр әйтерләр, менә син таләп иттең бездән, без ясадык. Нигә алар шул урамдагы бомжларны яткылык итеп ясап каштылар? Мен әйтәм, сез аны әзерме? Әнә без бәлки бер караучыга акча табып түләрбез. Мен әйтәм, әнә эштә базарны караулыйлар, караучылар, анда да зарланалар, бик күп түләми дип. Анда күрдеңме нинди байлык, күпме сатучылар, сәүдәгәрләр шул акчалары түләп торган, хатта караучыларга җитеп тә тормый кайсы вакытта. Сез монда бер 10 кеше сатып торасыз, сез биресез. Сез мен әйтәм, ачуланмагыз, мин сезне сәүдәгәрләрне беләм. Сез бер тиен өчен менә мен әйтәм, зар какшап бер әйтерсең, бер тиен шундый зур акча, бер тиен өчен нитеп борчылып торасыз, мен әйтәм. Инде сез имеш юмартланып бирерсез, мен әйтәм. Ул бит мен әйтәм, яри, менә мин журналист буларак, шундый бер тукталышта павильон була ит пластиклы. Шунда мен әйтәм, ясарым будка, шунда сез яңгырдан, җилдән, салкыннан, кардан качып сатып торырсыз. Юк бит, мен әйтәм, хәзер аны быкырдык пышыратып бетерәләр, чип сиеп шунда. Сез бер нәрсә эшли алмыйсыз аны. Минем шул фикерем, ул соңдан ничектер киресенчә килеп чыга, аның нәтиҗәсе бит отрицательный результат. Шуннан икенче тапкыр мен анда идея белән бер кайда чыга алмыйм да, мине тыңламыйлар да, син бит вакытында киңәш бирдең, син таләп иттең, менә нинди хәлгә килде ул, шул синең идеяңны эшкә ашырганда, күрдеңме ничек? Шулай дип миңа йөземә ябыштыралар. Менә шулай ул. Уйламыйча тик, менә кирәк шулай, кирәк кешедә. Мен әйтәм, инде ул уйламыйча эшләргә ярамый. Анын карарга кирәк. Халык ничек аны саклый аламы, мәсәлән, караучы тотырга шул 10-15 караучы ни барсыз, анда сый алмыйсыз. Мәсәлән, ул бик зур кирәк аны ясарга, сезгә 20 кеше утырса, бик зур, азурны каян шун хәтле? Юк, мен әйтәм, булмас ул сездән. Аңлаш, ризалаштылар да мин белән, дөрес ди. Мен әйтәм, мин инде бераз аз-маз газетта эшләп, тормышның төрле якларын күргән кеше, мен әйтәм. Сез ал әйтә урыс, в облаках витаете. Уңай дип уйлыйсыз, менә китерделәр дә, төзделәр дә, проблема юк. Проблема шул чакта башланачак. Менә әнә шул менә. Әнә шундый пияла шикелле, мәсәлән, шундый ул. Анда мен әйтәм, сиеп чымыйлар, чөнки анда бөтен вакытта, һәр заманда автобуслар килеп тора, кешеләр килеп тора. Анда, мәсәлән, бер автобуста китеп бара, я полиция нәрсә, шуңа күрә анда тәртип саклыйлар бераз. Анда асты ачык. Монда мен әйтәм, ябык була ул, җил кермәсен дип. Анда эчендә әллә нәрсә яткылыгы ясыйлар да, теләгән кеше шунда чип сиеп, кысып, әллә нәрсә аунап яталар. Мин беләм аларны бомжларны, аларны кайсы вакытта шунда нитеп яталар. Әле менә шу якта мин өйнең тәрәзә астында көпә-көндез карасам, бер кеше барды да, шунда тәрәзә астына утырып тишеп утыра, менә көн ортасына. Менә бу якта мин күрдем, ул өйнең яктан бу якка, бу тарафка бурылып ичмәсәм, сиеп торадыр. Монда нитми, шунда теге якка бурылып, теге тәрәзәдән кешеләр күреп торалар инде. Шунда көн ортасында, шунда агачка сиеп ята, менә бөтен үй күреп тора. Менә шундый халык бузылып ята. Халык бузылып ята инде, менә шуңа күрә мин кайсы вакытта мен әйтәм, элек халык киңәшләр биреп, журналист язса, хуплыймы, юкмы, үз фикерен әйтәләр, уртаклашалар. Хәзер халык ваемсыз, халыкка кирәкми, шуңа күрә кеше уйлый. Нигә кирәк миңа? Элек бит ул хөкүмәт тарафыннан хезмәт иткән ул журналист, мәсәлән.
тәнкыйтьләпме, тормыш хакында язган. Ә хәзер журналист тырыша, аны хөкүмәт исе китми анарга, а халык бигрәк тә ваемсыз, халык уйлый, аның өчен журналист тырышырга тиеш ди. Мен әйтәм сезгә, бер кеше дә бурычлы түгел хәзер. Хәзер капитализм беркайчан да юк. Элек, мәсәлән, чагыштырып карагыз, социализм чагында, мәсәлән, бушлай буладыр күп нәрсә. Шул спортивный клуб нәрсәләр, бу нәрсә. Шул кебек журналист та ул хөкүмәткә хезмәт итәдер. А хәзер бер үзгәрде, бит нәрсә үзгәрде. Үзгәргәч инде хәзер акчалата булды. Әгәр дә кызыксынсагыз, һәммәсе инде гел акча белән. Сез инде бераз уйлап карасагыз, искә төшерерсез әле күп нәрсә, элек бушлай булган нәрсә, хәзер акчалата һәммәсе. Җәмәгать шуның тапшырырга димәйдә. Тамамларга рөхсәт бирегез, менә шуның белән тамамлыйм. Бик күп сөйләдем монда, 1,5 сәгать инде булды. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Ваемсыз булмагыз бер кайчан да.